Клиент дип әйтеп булмый инде. Акча. Акча басып тора. Ну, бөтен Акча. Кил әле монда кил. Мондарак кил. Акча. Шынганмы? Һау! Сәер. Да но. Миңа жалобаларыгыз юкмы? Жалобалар юк. Бер сорау бар. А, сорау, давай, давай. Доктор, минем фатирда өч крокодил яши, әйме? Өч крокодил. Ой, өчәү йөриләр и башта. Ләкин соңгы арада очмый башладылар. Болар миңа түгел, ветеринарга. Шулаймыни? Син йөрәкне тапсаң. Крокодиллар еще. Минем профиль түгел. О, клиент, тагын акча килә. Ну, везет миңа. Доктор мөмкинме? А, кергез кер. Фамилия? Исәнмесез. Исән. Сәлимов. Сәлимов. Да. Хоп. Хоп. Син нәрсә плотник мәллә? Сәер. Миңа жалобаларыгыз юкмы? Юк, сиңа юк. Ә, кемгә бар? Начальникка. Начальникка? Ага. Ну, Зарплату түләми. ну, зарплату түләми. Премияне кисә. Премия кисә. Отпуски биргәне юк. Ага. Спецовканы бетерде. Ну, Квартира ипотекага бирде. ну. Менә шуны буып бетерергә. Шутлашып килә доктор менә. Менә шуны буып белән буып бетерергә. Менә шулай менә шулай буырга. Тынычлан, Сәлимов. Тынычлан, тынычлан. Менә шулай буып бетерергә. Тынычлан. Хәзер куркма. Зарплата бирмеш. Эшләгән зарплатаны Хәр бирмеш. борчылма. Хәр дару бирәм һәм бетә. Хәр дару бетә һәм бетә. Дару? Дару бирәм. Акчаң бармы? Һа? Акчаң бармы? Бар акча. Менә шул соңгысы инде бу. Алып чыккан идем сиңа. Точно тереләме, доктор? Вообще тереләсең. Менә дару. Терелгәч, Менә дару. менә шулай буып бетерергә. Менә дару. Күренми дә бит бу. Күренми торган дару. Бик кыйммәтле бит. Шуңа күренми. Ну ничегрәк хәзер? Рәхәт хәзер, доктор. Әһә. Сразу действовать итте. Әйе. Хәзер нишләсең килә? Хәзер начальникны әкрен генә буып бетерәсе килә. Сәлимов, утыр әле, утыр. Утыр әле монда. Сәлимов. И рәхәт. Ә, менә терелә башладың. Хәзер тереләсең, бер дә борчылма тереләсең. Бик әйбәт дару бу. Менә терелгәч, син уже хәзер менә миннән чыккач кайда барасың? Өйгә кайтам. А, молодец. Өйгә кайтасың, а, анда. Хатын каршы ала кайбер көнне. О, молодец. А, дальше. Ну, хатын каршы алган көнне мин йөгереп киләм дә хатын менә шулай, менә шулай күтәреп алам. Матур итеп. Молодец. Молодец, терелә башладың бит. Менә бит. Терелә башладың. Ну, дальше. Аннан спальныйга алып китәм. Кит аннан терелә башладың. Ага. Тереләсең әйбәт әйбәт. Дальше, дальше. Спальныйда безнең яраткан кровать бар. Кровать. Шунда салам хатынны. Ух ты. Ну, дальше тереләсең. Дальше. Ух ты. Үзең аңлыйсың. Ну, дальше, дальше терелеп бетәсең хәзер. Дальше, Тиз. аннан соң шул Ну, дальше. хатынның трусигының булдыргыч белән шулай буып бетерәсе килә, начальникны менә шулай. Менә буарыйм колготки белән хатынның. Сәлимов, Менә шулай итәргә. Сәлимов. Эшләгән зарплатаны бирми. Синең авыруың бик көчле. Сине дару гына алмый, похоже. Так, Ну, зарплатаны биреп була бит. Сәлимов, мин сиңа срочно хәзер менә шушы хәлдә, шу минутта, шу секундта психологический разгрузка үткәрергә тиеш, беләм? Ну, без эштән соң үткәргәлибез разгрузка. Ярдәме юк. Андый разгрузка түгел. Менә хәзер син минем кабинетта начальнигың белән очрашасың. Ничек? Ничек шулай дурдомга киләмени? Килә, нишләп килмәсен? Миңа бөтен кеше килә. Әнә кереп Килә ди сиңа? Әнә кереп килә, кара әле. Килсен. Кереп килә. Ничек кереп килә? Кәчтүм кигән. Һа. Уже кереп Кәчтүме килә. ошаган? Ошаган да. Ошаган. Ә галстугы бармы? Салмый да. Бармы? Салмый да. Әле малайлар әйтә, мунчада да киеп чабына ди. Нормальныймы? Ошаган, доктор. Ошаган да. Ошаган. Башына бер нәрсә кием. Кигез, кигез, башына кимеш йөрми инде ул. Башына кигез. Бу ярыймы? Кигез, кигез. Аңа любой нәрсә килешә. А! А? Корсагын тегеме? Корсагы менә. Вау, зур корсак. А? Корсак. Ну, Шамаган. как шамаган? Туфли кая? Хәзер, хәзер кидертәм туфли. Оп. Оп. Кара әле. Ә, Әз генә минем начальникның аягы кәкрерәк. Болай менә. Хәзер кәкрәйтәбез аны. Шаган! Шаган да. Шаган! Хәзер менә Сәлимов керәсең һәм бөтен булган Проблемаларыңны сөйләп бирәсең, ипотекаларың, Мин мине каршы, мине кабул итми ул. Ничек кабул итми? Кабул итми ул мине. Мин аны ничә кердем? Борчылма. Куып чыгара. Борчылма. Хәзер үзем кереп сөйләп чыгам. Хәзер үзем кереп. Мине бөтен кеше тыңлый. Гали Гали исәнмесез. Сезнең янга Сәлимов килгән. Керсенме? Аһа, ярар. Нәрсә? Керсен ди. Да ну. Кабул итәр микән? Итә, итә. Шакып ятма, сөйләштем бит яңа. Карагаш, исәнмесез. Фамилиям Салимов. Жумыш белән килгән идем, жумыш белән, ие. Һа? Ярар. Нәрсә булды? Бар чыгып китте. Ник? Нишләп йөрисең миндә ди? Ә син нәрсә Соң дидең? жумыш белән кердем дидем. Ә ул нәрсә ди? Жумыш белән миңа түгел, Бәдерәфкә керде. Соң Сәлим, мин сиңа әйтеп торам бит. Мин йомыш белән түгел, минем проблемалар, минем квартира, ипотека, балаларның укытасы бар, акча кирәк. Бөтенесен сөйлә, спецовка бирмисез. Бөтенесен сөйлә. Давай. Шакып ятма, яңа сөйләштем бит. Әлегә исәнмесез. Мин жумыш белән генә түгел, проблемалар бар. Да. Ничек? Аңлашылды. Тагын куып чыгарды доктор. Нишләп? Вон отсюда минем обид ди. Как обид? Әйтте без сиңа кабул итми ди. Алдалый. Һа? Аның обиды башланырга 20 минут вакыт. Шулаймы? Давай. Курыкма. Галигаш, гафу итегез, конечно, мин үз проблемалар белән кердем. Йомыш белән дә кердем, аннан соң үземнең эшләр дә бар. Мин, мин, между прочим, минем отдел план үти. Квартальный премияне алырга тиеш мин, бирмисез. Мин 25 ел эшлим заводта, между прочим. 18 процентына ипотека бирдегез. Мин ничек түләп торырга тиеш? Күзгә кара! Ә үзегез ничә катыш салдыгыз Казанда? Әле Мәскәүдә салып ятасыз бугай. Миңа кара син, миңа кара. Бөтен халык белми дип уйлыйсыңмы әллә? Белә! Мин, между прочим, заводны кирәк булса җибәрәсез, кирәк булса туктатасыз, спецовка кая трамвайда һәр акча түләп йөрибез. Приватизировать иттегез, монда кара! Минем дә синең сыман гаиләм бар. Между прочим, синең балалар бюджетныйда укый, ә минекеләр платныйда укыйлар, минем акча кирәк. Акча бир бүген үк. Сәлимов, тукта. Гали Галич, минем частный клиникага акча бирегез әле. Тукта, башта миңа бирсеннәр бар. Мин, между прочим, Галигаш, мин дурак түгел. Нәрсә сорап та тормыйм, алам да китәм Ал, акчаны. ал, ал, ал. Акчаны алам да китәм. Ал. Үземнең акчаны. Минем законный акча. Кая, кая акча, акча. Акча кая? Акчасы юк. Как акчасы юк? Начальникларның һәрвакыт акчасы була. Камский Полянага казинога баргандыр ул. Безнең 400 тәңкә акчаны оттырып кайта хайван. 400 мең? Шуңа түләми бит инде ул. Ух ты. Менә записка гына чыкты әле. Записка? Нинди записка? Улица Азина, Ага. 30, квартира 314. Ну, Нәрсә ул? Минем адрес. ә шулаймыни? Ну, минем имгәкнең шариклары коела башлады. Килеп йөр, сәлам белән Рузалия. Минем хатын Рузалия. Ә шулаймыни? А, Гали Галиш. Хайван. Әле син минем хатын белән тип торасың моны шулай. Шариклар коелган заш минем, ә? Бажай! Монда кара! Мин синнән, между прочим, курыкмыйм. Мин тоже сабантуйларда көрәшеп йөргән малай. Мин сиңа бер генә кундырам, беләсең килсә, белә. Сәлимов! Һа? Молодец! Кундыр, курыкма, барыбер мин сиңа дураклыкка справка бирәм. Шулай, шулай. А! Жөнле кеше булса, син бер балага ярдәм итәр идең, хайван. Молодец, Сәлимов! Вот так, таки буам. Хайван. Молодец! Доктор, А? ә бит тагын тагы кереп чыгам. Ай, молодец! Вот әйбәт разгрузка булды бу. Ой, рәхәт итте. Менә терелеп Рәхәт киттең итте. бит, әйе. Слушай, А, доктор, иди ко мне. Иди ко мне сюда. Что случилось? Слушай, ну что за дела, а? А. Что за дела? Зачем ты с шестой палаты опять людей туда пустил, а? Ай, рәхәт. Я же тебя за шестой палаты взятку дал. Бал, у меня там бананы хранится. Так ведь? Дал я Ну, тебе хранится. взятку. Я туда захожу. Там, значит, три дурака лежат. Один говорит, я Кутузов. Второй говорит, я Наполеон. А третий говорит, я Шапаев. Что за войска ты туда пустил, а? Ну, я их, конечно, выгнал, выкинул из окна и отправил воевать Мамадыш. Боже ты мой. Че? Это тоже Кутузов, что ли, тоже? Аванс, А? аванс. Это будущий. Слушай, иди сюда, иди ко мне, иди ко мне. Я здесь Слушай, поставлю. Слушай, вот вчера мы с тобой взятка обмывали ведь здесь, да? Я у тебя здесь костюм забыл где-то. А, костюм вот здесь стоял у меня, костюм вот здесь стоял. Боже ты мой, боже ты мой, вот же мой костюм. А, это же свадебный костюм. А, вы его изнасиловали, что ли, а? Два дурака, два психа. Вас надо самих лечить. Два дурака, психа. Сәлимә, А? аңладыңмы? Аңламаска, аңладым. Ну, нәрсә аңладың? Бур бу. Ничек бур? Гали Галисе костюмын урлаган, хайван. Нигә күрмәдең бе? Менә шуның костюмын алып кереп китте бит. Мин һәр нәрсәне кемне әйтәм, костюм урлаган кешене таптым, акча бир зарплата бирдем. Сәлимә, җүләр булма инде. Синең шарикларың коелмаган, әрегәннәр. Нишләп алай? Соң костюмны күрдеңме? Әйе. Записканы алдыңмы? Һа? Башың эшләт, синең хатының белән йөри бит ул. Туктале. Һа? Аягында минем зимний ботинкалар ие. Вот. Ах, хайван! Утырам, болай! Давай. Утырам! А, болар белән үзең җүләргә әйләнеп бетәрсең. О, тагын бер акча килә. Монда берәр кеше бармы? Һа? Монда беркем дә юк. Ә доктор кая? Белмим. Син кем? А син кем? Мин шпион. Шпион. Агент 007 Джеймс Бонд. Юк, агент 033, щекушка. Агент 033 33 щекушка. Планетага нинди куркыныч яный? А? Гадәттәгечә, доктор, Ага. террорист номер один. Һа, Бин Ладен. Юк, доктор, Бин Ладен ул тәк бүгенге көндә пистон шартлатучы малай гына. Бүгенге көндә террорист номер один Зифанур Нуррафизова. Зифанур Нурав. Ансы кем? Минем хатын. Һа, синең хатын. Әле аның сообщнигы бар. Сообщнигы. Диверсант номер один әллә каян килеп чыга, азык-төлек запасын юк итә, әллә кая китеп югала. Сомали пиратлары, һа? Юк, теща. Һа, әби димәк, да, брат, синең эшләр шәптән түгел. Әлдә ярый, доктор. Аһа. Минем үзәк белән элемтәне тоту өчен минем радиска бар. Беләм, беләм, радиска кет. Юк, радиска шәп. Һа, шәп. Ләкин Радиска. соңгы очрашуны Аһа. террорист белеп алды һәм үзенең диверсантын җибәрде. Әбине. Да, бүгенге көндә минем радисканың пи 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 пилкасы эшкә яраксыз. Доктор, коткарыгыз планетаны, табыгыз миңа радиска. Да. Мин үзәк белән элемтәгә кердем. Һәм сезгә пи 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 елкысы эшли торган запас радиска әзерләп куйдым. Доктор, мин аның белән кайда очраша алам? Сез аның белән кинотеатрда очрашасыз. Билетлар. Менә билетлар. Но, шпионский билетлар күренми дә. Күренми. Урыннар. Урыннар 15 рәт, 4 урын. Аңлашылды. Пароль. Пароль пиво эчәсеңме? Да? Моны беркем белергә тиеш түгел. Кинотеатрның адресы. Кинотеатр каршыгызда. Менә ишек. Шушындамыни? Әйе. Мин киттем. Давай. Ай! Анда караңгы, караңгы. Халык күп анда, тулы, тулы зал. Мең кешелек. Да. Урынны табырга кирәк. Гафу итегез, 15 рәтме? Һә? 15 рәтме? 15 рәтме? 15 рәтме? 15 рәтме? 15 рәт. 4 урынмы? Юк. 4 урынмы? Юк. 4 урын. Рәхмәт. Эй! Нишләп утырасың анда? Кино карыйм. Нинди кино? Син связьда! Сиңа пароль! Радист эзләргә кирәк. Доктор, миңа пиво кирәк. Гафу итегез, гафу итегез, гафу итегез. Гафу итегез, гафу итегез. Ай, Доктор, Ага. миңа бит парольне әйтү өчен пиво кирәк. Сез берәр җирдә пиво сата торган җирне белмисезме? Пивоны үзем сатам. Акчаң бармы? Акча. Давай. Акча бар. Менә акча. Әйдәгез тизрәк. Бу нинди пиво? Күренми торган шпионский. Да? Мин киттем. Гафу итегез, унбишенче рәтме? Юк, унбишенче рәтме? Юк, унбишенче рәтме? Юк, унбишенче рәтме? Юк. Сам козел! Тик кенә утыр. Дүртенче урынмы? Юк, дүртенче урынмы? Юк, дүртенче урын. Һа, рәхмәт. Һа. Җитте сиңа кино карарга, пароль! Һа, да. Пиво эчәсеңме? Юк. Пиво эчәсеңме? Юк. Пиво эчәсеңме? Һа? Нәрсә ди? Мин эчмим ди. Но дүртенче рәттә өченче урындагы бер пеләш эчәргә тиеш ди. Радиска шунда. Мин киттем. Давай. Ой, дүртенче рәтме? Юк. Дүртенче рәтме? Юк. Дүртенче. Доктор, ник моның хәтле зур кинотеатр төзеп куйдың син, ә? Дүртенче рәт, дүртенче рәт. Өченче урынмы? Юк. Өченче урынмы? Юк. Өченче урын. Пеләшме? Пиво эчәсеңме? Юк. Нәрсә ди? Мин эчмим ди ул. Как эчми? Эчәргә тиеш ул. Эчәргә тиеш, как? Доктор, монда караңгы. Караңгы. Кая микән дүртенче рәт? Син кайдасың? Монда. Ага, дүртенче рәтме? Юк, дүртенче рәтме? Юк, дүртенче рәтме? Юк, дүртенче рәт, ага. Өченче урынмы? Юк, өченче урынмы? Юк, өчен... Доктор, Ага. сез минем сыман ычкынып китә торган гадәтегез бар икән, әйме? Нигә алай дисең? Кинотеатр түгел бит бу. Сезнең кабинетыгыз. Һа, кабинет булып чыктымыни? Менә шуны белеп, мин сезгә дигән радисканы икенче кинотеатрга кинотеатрга күчереп утырттым. Да? Акчаң бармы? Бар. Күпме? Күп. Алай булгач киттек. Радиска эзләргә. Радискамы? Юк. Радискамы? Юк. Радискамы? Юк. Радискамы? Юк. Радискамы? Юк.